Бүген без сезнең игътибарыгызга үзегезне путлардан саклагыз дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Аллаһы Тәгалә бәндәләрен үзенә охшаш итеп яраткан диелә изге язмаларда. Кеше үч өлештән, тән, җан һәм рухтан тора. Аллаһы һәр бәндәсенә шулай ук ышану өчен рухи сәләт һәм теләк биргән. Ягъни кешенең йөрәге Аллаһыга ышану өчен яратылган. Кеше ышанычсыз яши алмый. Мин бер нәрсәгә дә һәм бер кемгә дә ышанмыйм дигән кеше дә барыбер нәрсәгәдер ышана. Мәсәлән, ул үзенең дөньяда яшәгәненә, гомеренең дә кайчандыр өзеләчәгенә, җирдә гаделлек булмавына һәм башка күп нәрсәләргә ышана. Әйе, ышаныч дигән нәрсә һәр кемдә бар. Әмма кем нәрсәгә ышана бит? Кемдер үзенең көченә ышана, кемдер улына, кемдер остазына, кемдер күрәзәчегә, кемдер фәрештәләргә, кемдер үлгән изгеләргә, кемдер йолдызларга ышана. Кеше әгәр башка кешегә яки әйберләргә ышанса, алардан бәхет, фатиха, афәтләрдән саклау, ширләрдән терелү, язмышының һәм киләчәгенең серләренә төшенү, тормышының катмарлы, авыр мизгелләрендә алардан ярдәм көтсә, бу путка табыну була. Икенче төрле әйткәндә, путка табыну ул ярдәм ителмәгән ялган алуларга ышану. Бердән-бер тере Аллаһы Тәгаләне беренче урынга куймау, бер Ходай гына хакимлек итәргә тиешле күңел түреңә башка кешеләрне һәм әйберләрне дә кертү. Бер иман итүче Һинд иленә килгән. Анда ул үзенең тышкы ишеге янына таштан эт сыны ясап куйган. Кешеләр аннан көлгәннәр. Моны нигә ясап куйдың монда? Шын эт булмагач, аның бит сиңа бер файдасы да юк. Ул өрми дә, йортыңны да, үзеңне дә сакламый. Нигә кирәге бар аның дигәннәр. Теге кеше җавап биргән. Сезнең аллаларыгыз да шундый ук бит. Алар җансыз, сезне ишетмиләр дә, җавап та бирмиләр, сезне саклый да, ярдәм дә итә алмыйлар. Мәҗүсиләрнең сыннары көмеш һәм алтын. Алар кеше кулларының эшләре. Авызлары булса да сөйләшә алмыйлар. Аларның күзләре булса да күрмиләр. Аларның колаклары бар, әмма ишетә алмыйлар. Танаулары булса да ис тоймыйлар. Куллары булса да кармалый алмыйлар. Аяклары булса да йөри алмыйлар. Тамаклары булса да аваз чыгара алмыйлар. Аларны ясаучылар да, аларга өмет тотучыларның барысы да алар күп булырлар. Муса пәйгамбәр Исраил халкын Мисыр куллыгыннан чыгарганда аталарыбыз Хариф янында бозаусыны ясаганнар, һәм шуңа табынганнар, һәм үзләренең алласын үлән ашаучы бозаусынына алыштырганнар. Алар пыяр путына табынганнар, һәм җансызларга китергән корбанны ашаганнар. Мәҗүсиләр белән кушылып, аларның эшләренә өйрәнгәннәр. Алар өчен тозак булган сыннарына табынганнар. Һәм тагын Алланы сынаганнар, һәм Исраилнең изгесен рәнҗеткәннәр. Үзләренең биекләре белән аның ачуын китергәннәр. Сыннары белән аның хәтерен калдырганнар. Әмма ул мәрхәмәтле, гөнаһны кичергән һәм аларны кырып бетермәгән. Үзенең ачуын күп тапкырлар баскан. Пот ул кеше кулы ясаган сын гына түгел. Шулай ук синең өчен иң мөһим, иң кадерле, синең бөтен вакытыңны, уйларыңны, мәхәббәтеңне алучы, синең өчен тормышыңда иң беренче урында торучы һәр нәрсә ул пот. Әгәр синең өчен акча бик кадерле һәм бөтен күңелең белән аны яратасың икән, җыясыңмы син аны, әллә туздырырга яратасыңмы? Анысы мөһим түгел. Димәк, акча синең потың. Акча булса, башка бер нәрсә дә кирәк түгел. Акчага барын да табып була. Акча гына булсын дип уйлаучылар күп. Дөньяда акча өчен хәтта туган анасын, газиз баласын сатарга әзерләр бар. Еш кына сату алу итүчеләр өчен бигрәк тә акча табу, акча арттыру шундый кәсепкә әйләнеп китә ки, моның өчен алар төн йокыларында кире кайтмаячак сәламәтлекләрен дә, якыннарын да кызганмыйлар. Акча өчен ачлы-туклы йөриләр, җаннары тынычлык, тәннәре ял күрми, акча өчен ызгышалар, талашалар,
урлашалар, хатта үтерәшәләр. Дәрәҗәгә ирешү яки дан казану теләге дә кайберәүләр өчен бер пот. Моның өчен алар бер нәрсә алдында да туктап калмыйлар. Ялган да, ришвәт бирүдә эшкә җигелә, иң якын кешеләренең мәхәббәте дә корбан итеп китерелә. Дәрәҗә дан сөюче, үзен сөя. Андый җанда Аллага мәхәббәт була алмый. Ул бәндә тарафыннан якыннары да өскә үрләү өчен бер баскыч кына итеп файдаланыла. Машина кайберәүләр өчен шулай ук путка әйләнмиме? Башта аны кулга төшерү хыялы бу җанның бөтен йөрәген били. Аны алгач инде ул иң мөһим нәрсәгә әйләнә. Хуҗасы аның кулына әверелә. Ул аны сүтә, кора, майлый, ялый. Әлбәттә, мин барлык машиналы кешеләрне дә күздә тотмыйм. Күпләр өчен ул пот түгел, ә хәрәкәт итү һәм йөк ташу өчен файдалы әйбер генә. Хәзер шәһәрләрдә бик киң таралган тагын бер пот бар. Ул эт. Фатирларда хуҗалары белән бергә яшәүче, алар белән бергә ашаучы, йомшак матур урын җирләрдә генә йоклаучы бозау чаклы этләрне еш очратырга була. Хуҗасы аңа иң тәмле ризыклар ашата, хуш исле сабыннар белән юа, йоннарын тарый, көне-төне аны карый. Бер сүз белән әйткәндә, ул аның өчен беренче урында. Балаларын яки оныкларын Алла урынына куйганнар бар. Андый ата-аналар өчен балаларның һәр теләге үтәлми калмаска тиешле әмер. Бәләкәйдән үк шуңа өйрәнгән балалар озакламый ата-аналарына аяк тибеп кенә кычкырып җибәрә башлыйлар. Күпләре аларның җилкәләренә менеп атланып, инде аннан алар үлгәнче төшмиләр. Кайберәүләр сәнгать осталарын, җырчылар, шагыйрьләр, артистларны күңел түрләренә кертеп утырталар. Аларга Аллага табынган кебек табыналар. Сөйгән ярын Алладан артык күреп яратучы да путка табынучы була. Бик күпләр эш, мәшәкать, ыгы-зыгы Алласына табыналар. Тегендә дә чабалар, монда да чабалар. Өйдә дә йөгерәләр, эштә дә йөгерәләр. Минутта тыңгы белмиләр. Бер мәшәкать артыннан икенчесе туып кына тора. Кеше Алланы тыңламаганга, Алла аларга нәрсә яраталар, шуны бирә. Күңелләре теләгән юлларда йөрергә ирек куя. Кеше мәшәкать яратканга, Алла аңа һәр вакыт мәшәкатьне күп итеп биреп кенә тора. Күпләр без Алла белән яшибез, Алланы истән чыгармыйбыз диләр. Әмма андыйларның тормышларына карап, аларның тагын бик күп путларга табынып яшәгәнен күрәсең. Кирәк бит, кирәк, нәрсә эшлисең инде диләр алар. Әйе, тормыш булгач, күп нәрсә кирәк. Кул кушырып эшләми утырсаң, беркем дә китереп бирми. Әмма эзләү, табу, алар өчен бөтен көчебезне, вакытыбызны сарыф итү безнең тормышыбызның максаты булырга тиеш түгел. Аллаһы Тәгаләне беренче урынга куйсаң, Ходай барын да булдырачак. Ни ашарбыз, ни эчәрбез яки ни киярбез дип вайым чикмәгез. Сезнең күктәге атагыз аларның барысына да мохтаҗ икәнегезне белә. Сез исә иң элек Алла патшалыгын һәм аның гаделлеген эзләгез, һәм алар барысы да сезгә бирелер, диелә изге язмаларда. Путка табыну каян килеп чыккансың? Кеше авыр тормышында таяныш, булышучы таба алмагангамы? Юк, Аллаһы һәр вакыт кешеләр турында кайгырткан. Аларга яшәү өчен кирәк булган һәр нәрсәне алдан ук хәстәрләп куйган. Беренче кешеләр адәм белән Хава ук үзләренең тудыручысы, яратучысы Алла икәнен белгәннәр. Аллаһы кешеләр гөнаһка кергәч тә алардан борылмаган, аларны калдырмаган. Киресенчә, ул бәндәләрне шул кадәр яраткан, аларның гөнаһлы юлларында һәлак булуларын теләмәгәнгә мәрхәмәт аша котылу бүләк иткән. Әмма кеше үз юлын яраткан. Тәкәбберлеге аркасында үзен яратучыдан борылып, коткара алмый торган җансыз нәрсәләргә яки кешеләргә күңелен биргән. Шулай итеп, ул аларга өметләнә, таяна башлаган. Ягъни алар аның йөрәгенә кереп, путка әйләнгәннәр.
Ул потларсын яки сүрәт итеп ясалып, аның өендә торамы, үзе белән муенында асылынып йөриме, әллә бары хыялы белән генә ул аларга таянамы, монсы барыбер. Иң мөһиме, ул чын Аллага түгел, ә шушы әйберләр яки кешеләр аны да, аның өен дә яманнан саклар, явызлыкка каршы тору өчен көч бирер, бәхет һәм уңыш китерүгә булышлык итәр дип өметен аларга баглый. Ә кем нәрсәгә өметләнә, шул аның путына әйләнә. Өметен чын, булышучы һәм бердән-бер коткаручы Аллага баглаган кеше генә сәгадәтле ди изге язмалар. Путка табыну иң әшәке гөнаһлардан санала. Чөнки путка табынучы үзеңнең Аллаһы Тәгаләңне бөтен күңелең, бөтен көчең һәм бөтен акылың белән ярат дигән Тәңренең иң беренче һәм иң бөек әмерен үтәмәй. Шуңа күрә путка табыну Аллаһы алдында хыянәт. Кешене иблиснең үзе белән элемтәгә кертеп, рухы, җаны һәм тәне өчендә бик аяныч нәтиҗәләргә китерүче җиләнгеш эш. Изге язмалар аша Аллаһы үз бәндәләрен путка табынудан күп тапкырлар кисәтә. Чөнки путка табыну кешенең аңын томалап, аны иблис бугавында тота һәм котышкыч хөкемгә китерә. Үзегезне путлардан саклагыз. Бер нинди дә путка табынучы Алла патшалыгына кермәячәк дип кисәтә изге китап. Путларыгызны чыгарып ташлагыз, аларга башка табынмагыз ди бердән-бер тере Ходай. Башка аллалар да, үзебез дә түгел, күңелебез тәхетендә бары бер Ходай гына утырырга тиеш. Ходайдан башка беркем дә табынуга беренче урынга лаек түгел. Кешенең йөрәгендә Аллаһы бер кайчанда башка аллалар белән бергә яшәмәячәк. Ул бары бер үзе генә патша, бары бер үзе генә хакимлек итәргә тиеш. Сөеклеңә булган мәхәббәтеңне сөяркәләреңә дә таратсаң, син хыянәтче һәм зиначы буласың. Аллаһыга дугаларыбыздан да, изге эшләребездән дә бигрәк безнең тугры йөрәгебез, аңа булган керсез, саф мәхәббәтебез кирәк. Путларга табыну хәзерге көннәрдә бигрәк тә киң таралган. Азагы якынлашуын белеп торучы иблис күбрәк җаннарны үзе белән тамакка алып китү өчен һәр кемне бу гөнаһка кертергә тырыша. Безнең дәвердә ул фән һәм медицина, астрология һәм магия, экстрасенсорика һәм гипноз битлекләре артына яшеренеп, бик оста һәм астыртын эш итә. Бу турыда без сезгә, әгәр Ходай насыйп итсә, сүзебезне дәвам итеп, киләсе тапшыруыбызда сөйләрбез.